Эфирда яңалыклар вакытта студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Әлбәттә, хәрби әзерлек курслары ачылды. Азнакайда солдатлар өчен оек башлар бәйли башладылар. Укытучылар һәм җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре котлаулар кабул итә. Бүген чираттагы мобилизацияләнүче әлмәтлеләрне озату тантанасы булды. Хәрби операциягә чакырылучы кешеләр саны артык күп булмаганга күрә, аларны элеккеләр сыман нефтче мәдәният сараеннан түгел, калабызның хәрби комиссариатыннан озаттылар. Ир-егетләргә район башлыгы Тимур Нагуманов хәерле юл теләде. Исән-имин кайтуларын теләп, аерылышу мизгелләрен җиңеләйтү өчен комиссариатка егетләрнең якыннары гына түгел, хезмәттәшләре дә килгән иде. Барысының да теләкләре бер: исән-сау әйләнеп кайтыгыз. Без сезне көтәбез. Әлбәттә, хәрби әзерлек курслары ачылды. Аларны да САФ автомәктәбе базасындагы белгечләр командасы оештырды. Әлеге курслар махсуслаштырылган хәрби операциядә катнашу белән бәйле әзерлекне тәкъмин итүне максат итә. Тулырак Алия Байрамалова сюжетында. Хәрби әзерлек курслары ДАСАФ базасында оештырылды. Аны үз җилкәсенә махсус әзерлеге булган һәм тәҗрибәле белән уртаклашырга әзер инициатив төркем алды. Сам я служил в спецназе в ГРУ, проходил спецкурсы на базе университета спецназа. Сейчас делимся опытом с ребятами, пытаемся помочь им. Не только тех, кого мобилизуют, а для всех гражданских. Курслар 29 сентябрьдә старт алды. Беренче төркемгә 30 егет җыелды. Алар мөмкин кадәр күбрәк мәгълүмат һәм тәҗрибә туплый алсын өчен 3 төркемгә бүленгән. Инструкторлар егетләрне төрле ситуацияларга әзерлек әйтик, кемдер кулын сындырган. Беренче чиракта кулны сынганмы, сынмаганмы белергә кирәк. Аннан нәрсә эшләргә кирәк икән, инструкторлар өйрәтәчәк. Оештыручылар хәрби әзерлек турында мәгълүмат бер кайда бирелмәячәк ди. То есть все желающие приходите, всем рады. Никто никого никуда после наших курсов не забирает. Это только для личного вашего пользования, чтобы обладать какими-то навыками. 10 көнлек дәресләр көндез һәм кичке сәгатьләрдә 4 сәгать уза. Аларга 92 97 55 телефоны буенча яки Космодемьянская урамы 3-нче йорт адресы буенча ДАСАФ автомәктәбендә язылырга мөмкин. Алия Байрамалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Солдатларга җылы киемнәр барсыда җиңү өчен Азнакай районы хатын-кызлары шундый башлангыч белән чыгып, элешчә мобилизациягә чакырылучыларга йон оек башлар бәйле башлаган. Тулырак махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина. Сәпәй авылының бер төркем хатын-кызлары әнә шулай җыр сузып, кулларының җылысын, теләкләрнең изгесен кушып бәйләм бәйлиләр. Илестенә шундый афат килгәч, беркем дә тыныч кына тора алмый бит инде. Безнең дә күңелләргә ниндидер уй килде. Бергәләп җыелып сөйләштек тә, менә шулай солдатларга ярдәм оештырыр өчен. Аларның аяк-куллары җылыда, башлары, муеннары җылыда булсын өчен безнең кул җылылары аларны саклап калсын, дәртләндереп торсын өчен менә шундый эшкә тотындык. Әлеге эшне район хатын-кызлар иҗтимагый комитеты оештырып, авыл җирлекләренә чыга. После объявления частичной мобилизации женщины нашего района. Илебез буенча өлешчә мобилизация башлангач, районыбыз хатын-кызлары солдатларыбыз өчен нәрсә дә булса эшләргә иде дигән теләк белән килделәр. Әлбәттә, иң мөһиме теләктәшлек, ярдәм итү. Инде тиздән салкыннар башлана, аларга җылы кирәк. Шундый тәкъдим кабул ителде. Без районның барлык хатын-кызлары берләшеп, ир-егетләребезгә оек башлар, перчатка, муенса, шарфлар бәйлибез. Туган яклардан килгән шушы йомшак киемнәр ир-егетләребезнең тәнен дә, җанын да җылытсын диләр хатын-кызларыбыз. Сафка киткән, илебезне якларга киткән егетләребезгә туңмасыннар, аларның хезмәтләрендә ярдәм булсын өчен оек башлар бәйләйләр һәм башка әйберләр әзерләү буенча шушы эшләр алып барыла. Сарык юннарын авылдан җыйдык. Аны менә әрләүчеләребез бар, чистартучыларыбыз бар, носкиларыбызны бәйләүчеләр бар. Менә шушы һәрбер энә күзендә, һәрбер җеп төргәгендә безнең шушы авылыбызның әниләренең, әбиләренең, апаларының, сеңелләренең, тормыш иптәшләренең күңел җылысы китә дип эшлибез бу эшне без.
Олы яшьтәге апа әбиләренә ярдәмгә яшьләр дә кушылып, якыннарының, сөйгәннәренең җиңү белән кайтуларын көтәләр. Без бергә, без күмәк дип белдерделәр яшьләр. Biz инде үзебезнең якташлар группасына белдерү язып, яшьләрдән армия сафларына киткән менә шушы акциядә актив катнашучы яшьләребез безнең клубка әйберләр китерәләр. Хатын-кызлар авылларда юн язалар, аны эрләп, җылы киемнәр бәйләп әзерлиләр һәм күңелләреннән кат-кат, исән генә йөреп, иминлек белән тиз көннәрдә әйләнеп кайтыгыз дип кабатлыйлар. Теләкләр генә кабул булсын. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген укытучылар көне, бу көн белем бирү өлкәсендә эшләүче һәркемнең уртак бәйрәме. Районыбызның мәгариф системасы хезмәткәрләре өчен бу уңайдан адымнар полилингваль гимназиясендә тантана узды. Тулырак безнең сюжетта. Адымнар полилингваль гимназиясе бүген бирегә килгән һәркемне әнә шулай тантаналы төстә каршы ала. Чараның төп сәбәпчеләре әлбәттә укытучылар һәм тәрбиячеләр. Тантана барышында остазларны Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов тақытлады. Вы — это основа вообще всего нашего государства, нашего общества сегодня. Сез җәмгыятебезнең нигезе, сезнең ярдәмегез белән барлык яңалыклар, социаль программалар, катлаулы бурычлар тормышка ашырыла. Иң мөһиме, сез балаларга көн саен яңа белем бирәсез һәм шуның белән шикләнми, хәтта аларның әти-әниләрен дә тәрбияләү белән шөгыльләнәсез. Самое что отрадное, вы занимаетесь еще воспитанием часто родителей. Район башлыгы мәгариф үсешенә лаеклы өлеш керткән мөгаллимнәргә намуслы һәм нәтиҗәле хезмәтләре өчен дәүләт бүләкләрен тапшырды. Бүләк алучылар арасында Миңлебай урта мәктәбенең математика укытучысы Мөнирә Сәйфуллина. Ул ярты гасыр гомерен балалар укытуга багышлаган. Бу игелекле һөнәрне әнисе үзеннән китеп сайлаган. Бу юлга баруына үзе белем алган изге күңелле, кешелекле, балаларга хөрмәт белән караучы укытучылары да тәхсир иткән. Күбрәк теләре миндә яшьләрнең шушылай мәктәпкә килүләрен, мәктәп укытучы эше бик мактаулы эшләрнең берсе. Килсеннәр укытучы булып. Нурҗия Галәвиеваның гомуми хезмәт тәҗрибәсе 45 ел. Соңгы 25 елын Әлмәт балалар йортында хезмәт куя. Безнең йортыбыз иң зур гаиләле йорт, чөнки канатыбыз астында 40 бала тәрбияләнә. Алар өчен өебез җылы, рәхәт, уңай булсын дип тырышабыз, ди балалар йорты директоры. Безнең балалар мәктәп семья балалардан әзрәк аерылалар. Шуның өчен килгән педагогларны өйрәтәбез без, балаларны яратырга кирәк. Үз балаларын кебек яратсаң, эшеңдә уңышлар күренер. Әле быел гына балаларга ишекләрен ачкан күптелле Адымнар гимназиясендә 54 укытучы эшли. Уку йорты директоры Илшат Яруллин сүзләренчә, араларында тәҗрибәле укытучылар да, хезмәт юлын яңа башлаучылар да бар. Безнең Әлмәт шәһәренең, Әлмәт районы укытучыларын чын күңелдән тәбрик итәсебез килә. Аларга иң элек исәнлек, шушы катлаулы вакытта җан тынычлыгы, кыюлык, балалар белән бергә шушлай итеп эшләп, әти-әниләр белән эшләп, аларга уңышлар һәм дә инде профессионал өлкәдә аларга һәр вакытта да җылылык, исәнлек, саулык һәм дә инде тәрбия эшендә уңышлар гына теләп каласы килә. Бүген шулай ук җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре дә һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бу өлкә эчке эшләр бүлегендә иң зур һәм иң җаваплылардан санала. Нәкъ менә алар башлыча җинаятьчелекне кисәтү, халыкның иминлеген саклау буенча актив эшчәнлек алып бара. 1 августан Рөстәм Хәбибуллин оператив эш буенча полиция начальнигы урынбасары итеп билгеләнә. Полиция подполковнигы һөнәрен очраклыгына сайламый, ул бабасы эсеннән китә. Оперативникларның эше җиңелләрдән түгел, алар башваткыч шишкән төсле һәр эпизодны торгыза. Шул сәбәпле җинаять ачыла. Тәүлек дәвамында мөрәҗәгатьләр һәм төрле сораулар белән килгән гражданнар белән дә эшләүчеләр дә, җинаятьчеләрне һәм югалган затларны эзләүчеләр дә алар. Җинаятьчеләрне эзләү бүлеге оперуполномоченный Альфред Сафин биредә 5 ел хезмәт итә. Рөстәм Хәбибуллинны иң башта үзенең устазы, ышанычлы хезмәттәше дип саный. С первых дней воспринял его как начальника, как старшего, во всем помогал, подсказывал, также давал наставления, как работать, как
раскрывать преступления. В общем, всему обучил. Очень ему за это благодарен. Җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре үз ветераннарны хөрмәт белән карый. Һөнәри бәйрәмдә үзләренең бурычларын үтәгәндә һәлак булган коллегалары турында да онытмыйлар. Своих коллег хочу поздравить с этим знаменитым днем. Хочу поздравить своих ветеранов, кто работал в уголовном розыске. Хочу вам пожелать им, самое главное, крепкого здоровья, мирного неба. Радифа Нугманова, Лина Хасаншина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бәйрәм дип тормый, оператив хезмәткәрләргә эшнең кимегәне юк. Шул көннәрдә Әлмәт эчке эшләр бүлегенә 40 елдарларга 10 миллион сумнан артык акча күчергән пенсионер мөрәҗәгать иткән. 73 яшьлек ир барлык акчаларын билгесез затларга күчереп кенә калмый, 2 кредитта рәсмиләштерә. Пенсионерга үзен банк хезмәткәре дип таныштыручыдан шалтырату килә. Ул аның счетындагы акчасын алырга тырышуларын хәбәр итә. Акчасыннан колак какмастан тизрәк счетын ябарга кирәклеген әйтә. Мошенниклар таләбе буенча пенсионер акчасын алып, Әлмәткә китә һәм шалтыратучы күрсәткән банкоматы аша резерв счетларына бөтен сумманы күчерә. Аферистлар тукталып калмый, программада 1 миллион сумлык кредит барлыгына инандырып, займны ябу өчен яңасын рәсмиләштерде. Пенсионер якындагы банктан 2 кредит алып, акчасын билгесезләрнең банк счетына күчерә. Шуннан соң гына шик туган ир Әлмәт полиция бүлегенә мөрәҗәгать итә. Китерелгән зыян күләме 10 миллион 375 мең 934 сум тәшкил иткән. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылган. Программабыз ахырында тагын бер хәбәр. Әлмәт бөтен Россия кече шәһәрләр бәйгесендә катнаша. Андагы җиңү безгә сусаклагыч территориясын тәртипкә китерергә мөмкинлек бирәчәк. Бу җиңүгә һәркайсыбыз өлеш кертә ала. Аның өчен сусаклагыч территориясының җәен яки кышын ничек яшәвен, анда нинди чаралар булуын һәм төзекләндерелгән очракта нәрсә күрергә теләгәнегез хакында махсус сораштыруда катнашырга кирәк. Махсус кодны сез хәзер экраннарыгызда күрә аласыз. Бүгінгі шығарылышта менә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.